Татар теле, мәгариф, фән һәм мәдәният сораулары буенча Берләшкән Милләтләр оешмасы тарафыннан аралашу өчен иң кулай 14 тел исемлегенә кертелгән. Телебезнең сүзлек составы гаҗәеп дәрәҗәдә бай. Әйтик, интернет челтәрләрдә урнаштырылган татар теленең язма корпусының күләме 500 миллион сүздән артты. Ә шул ук вакытта аралашканда алынма сүзләр кулланыла. Бу хакта Мәскәү шәһәрендә тел мәктәбе җитәкчесе радиода татарча сөйләшәбез тапшыруын алып баручы Лилияна Сафина да искәрткән иде. Югыйсә, сүзлекләрне генә ачып карарга кирәк. Бу җәһәттән Татарстан китап нәшриятында басылып чыккан аңлатмалы сүзлекнең әһәмияте бик зур. Ул инде элек-электән сүзлек чыгаруга игътибар кимеми дип әйтәсем килә. Чөнки ул ихтыяҗдан да тора. Безнең халык сорый, без инде күп кенә күргәзмәләрдә башка чит җирләргә, чит илләргә, Мәскәүгә, Санкт-Петербургка йөрибез ел саен. Инде иң сорала торган китапларның берсе ул да булса сүзлекләр. Бәяләп бетергесез олы хезмәтне Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты галимнәре, Татарстан китап нәшрияты мөхәррирләре бергәләп эшләгән. Төзүче сүзне каяндыр алды да күчерде дә язды түгел. Аның беренчедән ул сүзне алырга ярыймы? Ул сүзме гомумән? Бәлки ул сүз тезмәдер, бәлки ул тагын ниндидер берәмлектер. Сүзлектә аның һәрберсенең үз урыны бар. Һәр нуктаның, һәр үтернең, алар һәр аңлатманың, алар төп-төгәл булырга тиеш. Практика белән бер яктан, икенче яктан сүзлек теориясе белән дә шөгыльләнәбез. Аңлатмалар нинди булырга тиеш? Дөньяда кемнәр аның белән шөгыльләнә? Нинди яңалыклар бар? Соңгы 5 елда безнең бүлек кенә 20 сүзлек чыгарды. Алар турында киң җәмәгатьчелек белми дә. Менә ул кыенлыклар сүзлеге. Ул бит юк. Орфография сүзлеген чыгардык. Узган елны 2 сүзлек. Аннары терминологик сүзләрне, аннары лингвистик терминнар сүзлеген яңадан эшләп чыгардык. Безнең хезмәтләребез бик күп. Сүзлекләр барысы 6 томда булачак. Әлеге басмалар татар теленең барлык байлыгын үз иченә ала. Сүзлектә хәзерге татар әдәби теленең актуаль лексикасы, телебезнең ничек үсүе, үзгәрү һәм баюы чагыла. Яңа чыккан аңлатмалы сүзлегебездә 17 меңнән артык сүз һәм 2 меңнән артык фразеологик берәмлек теркәлде. Алфавит рәвешендә бирелде сүзләр, һәм сүзнең басымы куелды. Бүгенге көндә татар теленең күп томлыгы фундаменталь аңлатмалы сүзлеге күләме һәм иштәлеге буенча иң тулы басма. Аңлатмалы сүзлек милләтнең теленең иң әһәмиятле, иң мөһим китабы, иң мөһим сүзлеге генә түгел. Сүзлек үзе дә менә Анатоль Франц, мәсәлән, француз галиме һәм язучысы әйткән, сүзлек ул алфавит тәртибендә төзелгән бер җиһан дип. Чынлап та татар телен шушы тулылыкта чагылдырган башка бер нинди китапта, бер нинди хезмәттә юк. Менә ул аңлатмалы сүзлек һәм һәр милләтнең дә шулай ук. Сүзлек хәзерге җәмгыятьтә һәм кешеләр тормышында барган үзгәрешләрне исәпкә алып төзелгән. Элек чыгарылган сүзлекләрдән аермалы буларак, әлеге басмада соңгы вакытта сөйләмгә кергән яңа сүзләр дә бар.